мәктәбе мондамы? Кит әле. Алай булса аны күрсәгез. Зур кеше бит ул. Ул миңа нидә килә? Звонить итте ни. Бәндәсә килә дигән булды. Сизелә, сизелә. Бик матур итеп сезнең. Менә басма кырыенда. Юк суда йомшак. Эчтек бар. Йомшак. Бик тә бик. Әйдә сеңлем. Мин корсак киеп торган вакытта. Кайтсаң да була уже. Яшәргә насыйп әйләсен инде Аллаһ Тәгаләм. Монда калган бөтен мөселман кардәшләребезгә җан тынычлыклары, саулык, сәламәтлек, йомшак фигыль, күркәм холык, бәрәкәтле тормыш, тәмле тел, асыл сыйфатлар биреп, бәхет-сәгадәткә төренеп, тәүфыйк-һидаяткә күмелеп, тыелганнардан тыелып, кушканнарының үтәп, Субханаллах вәлхәмдүлилләһ вә лә иләһә иллаллаһ вәллаһу акбар. Кеше уже аның мәкаләләре әз генә бераз сирәк, әзрәк, но мәгънәле бик файдалы. Нишләп мин ул газеталар турында сөйлим? Әгәр дә без газеталарда язмасак, Шөлдерә вакыт чишмәгә суга дип килгән идем, шул тиз генә әйләнеп өйгә кайтырмын дигән идем. Тиз генә әйләнеп өйгә кайтырмын дигән идем. Болай, болай, болай. Шулай шулай Күренеше ни? Әйдә бер Кемнеке ул? Җырга багышла. Фазил Вәлиәхмәт сүзләре монда. Язырларга кирәк. Кая ул Фазил? Күгәрчен ак белән кызыл төстә. Күгәрченнәр бит төрле төстә булса да сугышмыйлар. Кешеләр акларга, кызылларга бүлеп сугышканнар. Менә бу символ революции инде винтовка. Һәм винтовкага сәяси репрессия корбаннарының балалары Карабашка кагылышлы Ә исем матур, да? Я думаю, если будет интересно, меня будет приятно. Дөресен әйткәндә, син дә академик безнең өчен. Всегда бик күп воспоминаний, очень бик күп кешеләр карарсың инде. Обязательно так. Честно. Мин сиңа тоже үземнекен бирәм. Бу Россия татарлары турында. Анда менә бу политологический китап ул, справочник. Автограф бирдеңме? Булмадым. Синдә автограф Кирәк, да? Без әле аның өстендә эшлибез. Матур да итеп әйтәбез, кырыйдан да. Безнең менә җегетләр газеталарда бер газета да чыкмый бездән башка. Туган ана туган. Безнең мәкаләләрсез Мәдәни җомгада. Россиядә булган да. Мәдәни җомга бик яратабыз аны. Әгәр мөмкин булса менә. Менә безгә кушылып китте ул, менә безнең йөзүләрне оештыруга үзе килеп киткән Казаннан. Уже бик зур эшләр башкарды ул әйбит. Тоже бүләк Фазыл турында мин ике генә кәлимә сүз әйтәм. Әлмәттә эшләп киткән кеше 5 елга якын. Фазыл килә торган иде ул, Әлмәткә дә килә торган иде. Мин гаҗәпләнә идем. Әйтәм, бу нинди кеше микән дип. Чынлап та, ул инде дөресен генә әйткәндә, менә шушындый кешеләргә ябышып дөнья бара торгандыр инде ул. Әгәр дә шушындый кешеләр булмаса, белмим, менә күрәсез инде, шушыннан күрәсез бит ул әгәр дә милләт өчен, милләт дип язмаса, мондый эшләр эшләмәс иде. Ул зур горурлык белән аны кайтып китте, тарихка кереп калды. И һәм инде безнең монда Казаннан Шәмсия ханым килде бит инде. Ул безнең белән Бөгелмәдә дә очрашулар ясады. Аның инде радиоларда без гел тыңлый торыйк, шундый матур тапшырулар татарча алып барадыр я. Менә Шәмсия ханымга да тапшырабыз. Субханалла. Аллаһ рәхмәте булсын. Шагирәбез, шагирәбез. Бергә-бергә милләткә хезмәт итәргә һәм шуның нәтиҗәләрен күрергә насыйп булсын, я Раббым. Безнең арттан яшьләр иярсен. Мин инде шулай димен. Мин булмасам кем, миннән соң кем димен. Менә барыбыз да шулай дип яшәргә язсын. Сезгә Аллаһ Тәгалә нык сәламәтлек бирсен, я Раббым. Шушында корычтай сәламәтлек. Эшләрегез уң булсын һәм бергә-бергә кайчан мөрәҗәгать итәсез, кулдан килгәнне бергә эшләргә. Ляна, кеше бушлык калмасын, ладно? Как можно крупнее, как можно крупнее, давай. Бер, ике, өч. Син кем белән сөйләштең? Юк, мин Ямыш Фәйзелхак дидем. Шуңа, шуңа Фәйзерахман дигән. Идет подготовка к прыжку над конным двором Аламакай. Фазыл Абый будет вновь прыгать. К нам сегодня приехало много гостей с Казани. Фазыл Абый, кто приехал сегодня к нам? Из Казани приехали из Союза писателей, народный поэт Равиль Файзуллин, народный поэт, писатели, артисты. Значит, будем проводить завтра Файзуль, плавание, Файзуль, Юзюляре, Файзулла Юзюляре. Соревнования по плаваниям, получается, Да. через Карабашское водохранилище. Ну, это как народный праздник, не сколько соревнований, а Развлечения. Заплыв, да, заплыв. Экстремальные развлечения. Ну, вы сейчас тоже будете экстремальное развлечение показывать. Ага. Бу мероприятие организует Интернет. Что? Сакалов, Татарстан. Кто организует? Мы хотим молодежи, значит, показать здоровый образ жизни, чтобы они тоже достигли вот такого возраста и всегда были здоровыми. Да, всегда были здоровыми. Ну, сейчас все эти гости находятся именно вон там внизу, под горой, на конном дворе. Фарид, хозяин двора, показывает им коней. Ну и хотим показательный прыжок показать также, совершить. Мы сейчас им позвоним, они об этом не знают. Это как бы для них сюрприз будет. Мы позвоним им. Они все дружно посмотрят на гору. И Фазыл абый сегодня совершит этот полет. Как говорится, Алла бирса. Ага. Ну все, мы прыгаем, да? Давайте. Ладно. Да-да. Давай, давай! Ну что ж, я даже здесь слышу аплодисменты. Хайваны инде име далада, и аңарга бернинди естественный теге ниләре юк, враглары юк аның. Бүре дә ала алмый, аю да ала алмый. Айгыр мин Алтайда үзем күрдем, ул атны, ул айгырны, бияләре уннан, колыннар белән, әйме. Бу август аенда аю ну, нападение ясаган, һөҗүм иткән инде. И о, ни, бу сугышкан айгыр шушы аю белән сугышкан, аю бер 6 яшьлек, зур инде, уже болай гына түгел. Атлар йөгереп кайттылар ди, бу кеше сөйли. Атлар йөгереп кайтты ди. Бер нәрсә булса, аннары соңрак ди, бераз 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 гына вакыт үткәч ди, көчкә-көчкә ат, ни, айгыр кайтты ди. Бөтенләй умырылган, бөтенләй кан ага, теге каткан инде. Гел көчкә менә. Мин аны ди, дәвалап, сылап-сылап та килеп, нәрсә булды, кем икән бу? Аңламыйм бит инде ди. Кит, әйе, әйе. Киттем ди, эзләре белән инде, кайда йөргәннәрен беләм ди. Тапсам, анда аю үлеп ята. Аюны үтергән, айгыр. Если айгыр тешләсә, бүренең ни, умыртка сөясен сындыра. Сындыра. Ат. Айгыр. Сындыра. Сындыра. Вот. А бу секрет мондый. Естественно, врагов нету. Бу калдырды да, колын сразу ярты сәгатьтән уже аннан соң инәсеннән калмыйча чаба да чаба. Бозау, хәтерләсәгез, ике атна. Аягыннан алмый. Әйе, ул, ул, во-первых, анда селкенә-селкенә көчкә-көчкә ярты көн үтә. Аннан соң бер имә дә, ни, ята, аннары аны даже менә мин үзем йөргәнем бар. Менә ярты метр миннән ята, теге үлән арасында, әйме. Мин бит инде карыйм, мин аны күрмим. Мин аннары күрсәм, менә карап торам, әйме. Эй, эй, кычкырам итәм. Хет бер колагы, хет бер нәрсә селкенсен. Бозау селкенмичә ята. Быжлтап, чебеннәр ниләр, бер нәрсә, гел эмоция никаких. Шулай катып. Ул шулай саклана икән. Ә колын китте инәсе белән. Ә инә бер бия ничек ярты сәгать саен төртә дә төртә инәсен, колын ярты сәгать саен имеп ала. Ә бозауга җитә. Иртән, кич, иртән, кич. И шуңа күрә сыер бозавын калдыра, китә үзе. Хоть анда теге ни тигрлар ниләр үтсеннәр ярты метрдан, исе дә килми, бозаудан ис килми, вот ни өчен. И хәзер бу китә, нитә, теге опять ярты, ярты көн үткәч, иркелеккә тагын имза да тагын китә. Ике атна вообще бозау ята берүзе. Вот менә болай итеп килеп төртелсә, ашыйлар, төртелмәсә, исән кала. Вот секрет. То есть, естественных врагов сыерларда, ниләрдә бик күп. Ни, табигый. А это нет, да, самой? Нет, такие рога должны. Мәктәп йөзәсе килгән кеше Равил абыйга иярә инде. Әйе, Равил абыйга иярә. Анда Таксига йөзә торган бер кемгә иярә. Анысын күрсәтербез. Яр буенда шупырдап ята. Шыпыр-шыпыр. Аңа иярергә Менә бер кирәк. генә сүз әйтәсе килә. Без бит инде килдек, Түбән Камадан да килдек, бүтән җирдән дә килдек, Әлмәттән дә килдек. Бер-беребезгә игътибарлы булырга тиешбез. Һәрвакыт каждый 5 минут саен барлагыз бер-берегезне. Бу су буе. Республикабызның танылган шәхесләре, язучылары, шагыйрьләре, прозаиклары, драматурглары һәм дә ки бүтән җирләрдә хезмәт куйган безнең ветераннарыбыз, безнең өлкәннәр шурасы вәкилләре белән берлектә без бүген әдәбият, мәдәният һәм спорт мәҗлисен ачырга һәм шушында матур иттереп табигать кочагында биек Урал тау итәкләре дисәм дә ялгыш булмас. Шушы җирдә үзебезнең бүген бәйрәмебезне ачып җибәрәбез. Безнең бүген бәйрәмебезгә Татарстаннан гына түгел, мәркәзебез Мәскәүдән дә кунаклар кайтты. Мәскәү татарларының җитәкчеләре дә биредә, аларны да бирегә чакырабыз. Бер бәйрәм үткәрдек 26 март көнне Мамадыш җирлегендә. Анда Мамадыш хакимияте, районы һәм шәһәрнең хакимияте катнашты, алар бик зур хезмәт куйдылар. Без шулар артында менә үзебезнең туганыбыз Маликов Илдус Мирза улы үзенең бөтен дөнья рекордын куйды. Әле моңынчы беркем дә 24 сәгать буе салкын бозлы суда йөзгәне юк иде, диде ул. Без шуңарга ышандык бөтен чын күңелебез белән. 24 сәгатьнең 8 сәгать тән артыгы гел суда гына булды. 8050 метр суда йөзеп чыкты. Әмма суда температура 0 градус, 0,5 һәм минус 0,11 градус иде. 4 градус та түгел. Без аны башыбыз бармак та карабыз, берсе дә аяк та карамадылар. Мамадыш районының һәм шәһәрнең хакимияте әйтте, менә егетләр, карагыз, үзләренең бөтен ярдәмчеләре, менә егетләр карагыз, менә шулай эшләргә кирәк. Суда йөзәргә булса суда йөзәргә, эшләргә булса эшләргә, менә сез әйтәсез, менә бит әле, ни бит әле, булмый бит әле. Күрәсезме, була. Шуның өчен менә безнең Илдус дустыбыз шул суны эшләде. Һәм шуның өчен бөтенегез исеменнән, бөтенегез алдында шы Русия җөмһүриятенең шы мактаулы менә шы медален дә бирәбез. Һәм менә шы кубокны без аңарга сезнең рөхсәтегез, сезнең карап торган чагында менә шулай итеп без аңарга моны тәбрикләп, без аңарга кулына тоттырабыз. Так, туктагыз. Хәзер инде шушы бәйрәмне ачып җибәрү өчен Карабаш хуҗасына без Марат туганга сүзне бирәбез. Марат Тәлгать улы, сезне микрофонга чакырабыз. Рәхим итегез. Хөрмәтле туганнар, дуслар, мин беренчедән Бөгелмә муниципаль башлыгы Закиров Рөстәм Ленаровичтан сезне һәрберегезне дә безнең җирлектә кабул итүегезгә шатлыгыбызны белдерәбез. Әлбәттә, Карабаш җирлегендә, Бөгелмә районында бүген тантаналы вакыйга. Без бүген тарихка Безнең беләбәй тарихка юл ясыйбыз. Без бит инде өйрәнгәнбез тарихны ерактан эзләргә. Ә тарих менә шундый кешеләр белән, тарих менә шундый кубоклар белән, тарих менә шундый очрашулар белән ясала. Мин чын күңелдән барлык катнашкан, оештырган иптәшләргә, безнең халкыбыз, Карабаш халкы, Бөгелмә районы халкы исеменнән рәхмәт сүзләре белдерәм. Безнең очрашулар Безнең җирлек сезгә ошаса, күбрәк булыр дип ышанып калам. Һәрберегезгә уңышлар, спортсменнарга финишка килеп җитәргә телим. Там финиш. Все понятно. То есть вы плывете, оплываете и до круга. Вас там берет время, следующий стоит. Көннәр чыккан. переплыть одним из первых наше водохранилище. Равиль Хабибуллин, он рядом. Кто хочет посмотреть, подойдите поближе. Азария, молодец, Равиль, молодец. Кул чабабыз. За 56 минут. Әле һаман кулны кысып ята. Молодец. Вот это да. Вот это да. Зур тарих. Вот это да. Син Гайзуллин йөзүләрен акладың. Настоящий татарин. Это вообще... Фазыл ориентируйся на меня. Финиш миндә. Выдержку воспитывать. Мальчики, девочки, посмотрите, вот они переплыли туда, водохранилище, и обратно сюда приплыли. Посмотрите. Идите сюда, идите, идите. Час, 10 минут ровно. Молодец! Фазыл Валиахметов. Молодец! Ура! Ура! Молодец! Второе место! Менә! Ай-яй-яй. Без бүген Бөгелмә районының Карабаш менә шушы кешеләр поселогында әдәбият, сәнгать, спорт бәйрәме үткәрдек. Равил Фәйзуллин йөзүләре дигән безнең һәр елны үткәрә торган менә шундый чарабыз бар. Ул инде 41 тапкыр үтә. Ул төрле җирләрдә үтә. Казанда башланган иде ул. Безнең Казанның компрессорный күпереннән элек Киров дамбасына кадәр йөзә иде. Беренче йөзүләр шулай башланган иде. Анда безнең бөтен язучыларыбыз, шагыйрьләребез, прозаикларыбыз. Ә инде без аны быел менә картлар, өлкәннәр шурасы белән берлектә һәм шушы Баулы хакимияте белән берлектә үткәрдек. Баулы җиреннән матур гына рөхсәт алып, аның хуҗалары безне бик матур итеп кабул иттеләр. Ә шушы Карабашның җирле идарәсе, рәисе, рәисе дип. Хөрмәтле туганнар, хәзер котлап кына китим монда гына. Чара үткәрдем. Һәм инде шушындый ук бүләк белән мин котлыйсым килә безнең республикабызның өлкәннәр шурасы Рәүф абый. Рәхмәт сиңа. Без моны бергә эшләдек. Сез чыктыгыз. Әйдәгез әле шушыны эшлик. Безнең монда чемпионыбыз бар дип. Безнең бу эшебез матур гына килеп чыкты. Уртак эшләребез киләчәктә дә булсын. Бу сезгә Язучылар берлегеннән бүләк. Һәм дә инде тагын бар. Әй, тагын минем. Без бүген бик матур концерт номерлары тыңладык. Матур кичә безне матур итеп чәкчәкләр белән каршы алдылар. Кемнәр дип торасыз? Шушы мәдәният йортында эшләүче гүзәл кызларыбыз. Рәхмәт аларга. Матур йөзләре, тәмле икмәкләре һәм матур җыр музыкалары өчен рәхим итеп Язучылар берлегеннән. Мин инде сине Әлмәттә эшләгән вакытлардан ук беләм. Син чынлап та җиргә кеше яратыр өчен килгәнсең. Шуңа күрә дә сине кеше дә ярата. Шуңа күрә дә сине җитәкчеләрең дә ярата. Син бүген Карабаш чемпионы. Котлыйбыз Карабаш чемпионын. Рәхим итеп. Чарабызны. Рәхим итегез. Исәнмесез, кадерле иптәшләр, кан кордашларым, милләттәшләр, барыгызны чын күңелдән сәламлыйм. Аеруча безнең сөйкемле хатын-кызларыбызны. Сүз башлар алдыннан өлкән буыныбызга ла рәхмәтем сезгә җиткерәсем килә. Сез безгә яраткан, илебездә яраткан туган ягыбызда теләсә кайсы вакытта һәм урында очрашу алу мөмкинлеге бирдегез. Шул ук вакытта бер-беребез белән иркен итеп, рәхәтләнеп, татар телебездә сөйләшә дә алабыз. Ата-бабаларыбызның сүзләрен төшерми калдыра алмыйм. Бу сүзләр безне күп нәрсәгә өйрәттеләр, өйрәтәләр, ниндиләр көч бирәләр һәм алга таба да өйрәтәләр, өйрәтәләр дип ышанып калам. Татар кешесе ул бабасы татар булган кеше түгел, ул оныклары татар булган кешесе. Юллар ерак һәм микрофонны мин Карабаш хуҗасына бирәм. Хөрмәтле туганнар, бүгеннән соң инде туганнар дип бер-беребезгә эндәшә алабыз. Бик күркәм, бик күңелле чара үткәрдек. Мин инде сүземнең башында әйткән идем, бу инде тарихка калачак дип. Әлбәттә, тарихка эз салу, Карабаш бистәсенең киләчәге менә шундый оешкан рәвештә, матур итеп, әүлияле һәм дә бик абруй кешеләр килеп, безгә үз теләкләрен теләгәч, безнең инде горурлыгыбыз арта һәм киләчәктә дә шу мондый очрашу. Сезнең исемнән рәхмәт язырга кирәк бит. Не видно, не видно. Карагыз ана теге, ана теге телефонга карагыз. Ул яучылар сайтына китә, егетләр. Ярар, Фазыл, дус, ярар. Көнегезгә, егетләр, исән сау, яме. Исән сау күрешегез. Зур рәхмәт барыгызга, хәерле юллар. Исән сау кайтып җитегез. Кире борылып кайта күрмәде. Сау булыгыз. Марат Нурмалайтов. Это же, ну, нужно, чтобы была экономика. Открыть это не проблема. Надо, чтобы продавать.